Татар китабы йортында балалар һәм үсмерләр матбугатының төп проблемалары һәм шишелеш юллары дип исемләнгән түгәрәк өстәл оештырылды. Биредә ялкынлы 100 ел күргәзмәсе ачылды. Чарада язучылар, галимнәр, матбугат белгечләре, яшьләр оешмалары һәм мәгариф өлкәсе белгечләре катнашты. Түгәрәк өстәл ялкын журналының 100 еллык юбилее уңаеннан оештырылды. 1929 елның 20 мартында Муса Җәлил идеясе белән беренче тапкыр татар телендә балалар өчен кечкенә иптәшләр исемле журнал чыга башлый. Аннары ул тагын 4 тапкыр исемен үзгәртеп, безгә бүген ялкын буларак таныш. Журналның баш мөхәррире Илназ Фазулин ялкын журналы социаль челтәрләрдә дә шактый уңышлы гына эш алып бара дип билгеләп үтте. Ялкын чынлап та чорлар аша бүгенге көнгә кадәр килеп җитте. Аның төп миссиясе, төп максаты да инде ул яшүсмерләргә тугры дус булу, аларның проблемалары турында сөйләү, аларга мәшәкатьләрдән, кыенлыклардан чыгу юлларын тәкъдим итү, киңәш итү һәм әлеге максатка без бүген дә тугры калып киләбез. Әлбәттә, замана үзгәрү белән форматлар да үзгәрде, яңа алымнар барлыкка килде. Журнал гына түгел, бүгенге көндә мультимедиа редакция дип әйтергә тулы хакыбыз бар безнең.